Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Assalamu alaikum, aziz, qadrli din kardeşlerim. Biz sizning bilan ahiret derslerini devam etamiz. Hem biz sizning bilan hisob ham jazo temasini boshlagan edik. Hem bugün kishi qiyomat kunida Alloh qarshina bosqach narsalar haqida so'ralashaq. Allah Teala qarşına qo'ytqach, Allah Teala narsadan boshli, narsalardan davom etadi, nelar haqida bizdan so'rab olashaq. Bugun aydagi shular haqida сөйләшәбез. Albatta, kishi turmushida nindi vazifalar eng zo'r, eng ahamiyatli bo'lsa, qiyomat kunida da eng birinchi kishi shular turында so'ralashaq. Shunga ko'ra Allah Teala adam balaların yoqdan bar etdi. Qur'oni Karimda aytildi, birgina maqsad bilan, unda bo'lsa bir Allohga ibodat qilish. Shunga ko'ra eng birinchi har kishi Alloh qarshina kelib bosqach, Alloh so'rayashaq. Adam balası kimga tobindi, kimga ibodat qildi? Nishig etib payg'ambarlarga ul javob berdi. Chunki 124 minglab yer ustuna payg'ambar kelgan ekan. Alar har birisi o'z zamonida o'z xalqin dinga, haq yo'lga undagan ekan. Nishig alar ul payg'ambarlarni qabul etdilar, alarga iman keltirib erdilarmi, alla kufrlik qilib alarga qarshi chiqdilarmi? Mana bular turunda kishilar so'ralashaq. Albatta kishilar so'ralashaq, shulay yo'q nimetler hakkında. Nindi nimetlerde biz yaşadık. Bulsun mu ol eminlik nimeti, bulsun mu ol көре тұрған көзләребез, ишетә торган кулакларыбыз, аякларыбыз, кулларыбыз, булсын му ол безнең ашаган ризыкларыбыз, ичкән суларыбыз. Шулай ук Аллаһ Тәгалә сораячак безнең төрле вәгъдәләребезне, килешүләребезне, кем беләндер ниндидер килешү төзегән булсак, ул килешүләрне ничек үтәдек, һәм башкалар, әйдәгез берәм-берәм шуларга тукталып киттек. Әлбәттә, иң беренче ничек итеп Аллаһ сораячак кешеләрдән ничек алар Аллаһка күфрлек кылдылар, ничек итеп алар Аллаһтан башка үзләренә табыну өчен, гыйбадәт кылу өчен башка затларны эзләделәр, ягъни ширк кылдылар. Бу инде иң зур гынах беләбез, иң зур гынах мондан да зур гынах булырга мөмкин түгел. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләнең җирендә яшәп тә, Аллаһ биргән кояш астында яшәп тә, Аллаһ биргән суларны эчеп, Аллаһ биргән ризыкларны ашап, әгәр дә ул Аллаһдан башка үзенә табыну өчен, гыйбадәт кылу өчен, дуалар белән ялварып сорау өчен башка затлар тапкан булса, әлбәттә бу иң зур гынах. Шуңа күрә иң беренче Аллаһ сораячак. Иң беренче һәм иң каты сорау шушы хакта булачак. Хәтта Qur'oni Karimda biz күп кенә аятлар беләбез. Мәсәлән, Шугара сүрәсенең 92-93 аятларында Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алардан соралыр ди. Кыямат көнендә алардан соралыр ди. Каясың сезнең Аллаһ белән бергә табынган путларыгыз, ялган иләһләрегез, кая алар дип соралыр ди. Һәм алар сезгә бүген ярдәм итә алырлармы ди. Ни өчен шундый сорау? Чөнки кеше бит Аллаһ була торып, Аллаһка гына да гыйбадәт кылып, аннан гына ярдәм сорап яшәргә мөмкинлек була торып та, халыклар, милләтләр үзләренә ниндидер башка үзләре уйлап чыгарган иләһләр булдырдылар. Шуларны үз куллары белән ясап, шуларга табынып, шулардан ярдәм сорадылар. Шуңа күрә Аллаһ кыямат көнендә дә әйтәчәк: "Килдегезме минем каршыма? Хәзер инде күрсәтегез. Кая, кем сез бит миңа түгел, башка затларга табынган идегез. Сез дөньялыкта алардан ярдәм сорап ярдәм үмет иттегез. Менә бүген үзегезнең путларыгыз кемдер кояшка табынган булса, әйдә кояш ярдәм итеп карасын. Кемдер ярдәмне йолдызлардан көткән булса, әйдә йолдызлар сезгә ярдәм итеп карасын. Кемдер ниндидер тау, манда ниндидер изге дип саналган затлар, батыл иләһләр, шулардан сорагыз" дип әйтәчәк Аллаһ Тәгалә кыямат көнендә. Шулай ук Касас сүрәсе 62-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул көнне Аллаһ аларга мөрәҗәгать итеп әйтер ди: "Каясың минем шәрикләрем?" Шәрик ул инде товарищ дип килә, сотоварищ дип әйтәбез инде. Ягъни
Кая минем белән бергә гыйбадәт кылынган, сез табынган затлар ди. Кая алар ди? Кая алар ди? Сез бит алар дөрес дип игълан биргән идегез ди. Сез бит алар да бар, алар да дөрес дип әйткән идегез ди. Каясын алар дип Аллаһ Тәгалә сораячак. Шуңа күрә Аллаһ сораячак. Ничек итеп кешеләр Аллаһтан башка затларга табындылар? Ничек итеп кешеләр Аллаһыдан башка затларга курбан чалдылар? Үзләренең курбаннарын китерделәр. Шуларның исемнәрен зикр иттеләр курбан чалганда. Шуңа күрә Аллаһ менә бу хакта бөтенесеннән дә сораячак. Шулай ук Аллаһ Тәгалә сораячак, ничек итеп алар пәйгамбәрләргә каршы чыктылар. Чөнки пәйгамбәр, һәр пәйгамбәр Аллаһының җир өстендәге илчесе. Һәм ул кешеләрдән килмәде дөнья өмет итеп. Ул килмәде акча сорап. Һәрбер пәйгамбәр әйтә иде: "Без сезгә хакыйкатьне сөйлибез, әмма алмашка взамен без сездән бер нәрсә дә өмет итмибез." Бер кашанда пәйгамбәрләр үзләренең дин өйрәткәннәре өчен, дингә өндәгәннәре өчен кешеләрдән ниндидер дөньяви мал, дөньяви ниндидер дәрәҗә, ниндидер абруй, ниндидер медаль, орденнар, андый нәрсәләр өметләнмәделәр. Алар Аллаһ ризалыгы өчен эшләделәр. Һәм нәрсә Аллаһ Тәгалә сораячак. Ничек итеп һәрбер кеше шушы пәйгамбәрне кабул итте? Касас сүрәсе 65-нче, 66-нчы аятлар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва яума юнадихим". Ул көнне ди Аллаһ аларга мөрәҗәгать итеп әйтәчәк ди: "Фа якул маза аҗабтумул мурсалин". Сез мин җибәргән илчеләргә нәрсә дип җавап бирдегез? Аларга иман китереп иярдегезме? Алар алып килгән хак динне тоттыгызмы, әллә инде аларны ялганчылар, сихерчеләр, әкиятчеләр һәм башкалар дип нәрсә аларга төрле гаепләр тактыгызмы ди. Шуңа күрә иң беренче, иң мөһим әйберләр соралачак һәм Алла сакласын, бик күп кешеләр инде шушында ук төшеп калачаклар һәм аларның үстенә нинди зур газаплар киләсен инде Алла сакласын безне, гаилә әһелләребезне, киләсе нәселләребезне шушы ширк кебек, күфрлек кебек зур гөнаһлардан. Алга таба без инде шулай мисаллап китеребез. Хәзер һәрбер мисалга иншалла аятлар һәм хадисләр эзләрбез. Иң бер алга таба кешеләрнең кылган гамәлләре. Кешеләрнең кылган гамәлләре. Адәм баласы дөньяда, шушы җир өстендә нинди эшләр кылган булса, бөтенесе хакында соралачак. Һәрбер кылган эшебезне фәрештәләр язып бара. Берсе дә онытылмый, берсе дә югалмый, каядыр адашып, буталып калмый. Һәрбер нәрсә протокольны кем әйтмешли, беркетелеп барылачак һәм кеше шушы гамәлләрен очратачак. Кыямәт көнендә бөтенесе торачак. Һәм Хиҗр сүрәсе 92-нче, 93-нче аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Раббың белән ант итеп әйтәм ди, һич шиксез без алардан бүтән кылган эшләре хакында сораячакбыз ди. Бүтән кылган эшләре хакында сораячакбыз ди." Һәм шулай ук Ал-Агъраф сүрәсе 6-нчы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һич шиксез ди, кемнәргә пәйгамбәрләрне җибәргән булсак ди, ул халыклардан без сорау алачакбыз ди, һәм ул халыклардан гына түгел, хәтта пәйгамбәрләреннән дә сорау алачакбыз ди." Шуңа күрә адәм баласы җир өстендә Аллаһ ихтияр биргән. Менә кешенең мәсәлән фәрештәләрдән айырмасы нәрсәдә? Яки хайваннардан. Хайваннарда аларда акыл юк. Аларда әйтик Аллаһ куйган фитри инстинкт дип әйтәбез. Аларга ашарга кирәк, эшәргә кирәк, сакланырга кирәк, үзләрен сакларга кирәк. Алар шул дәрәҗәдә. Әмма ләкин аларда ихтияр кеше юк. Мәсәлән, кояшта ихтияр юк. Бүген чыгарганмы, әллә юкмы? Кояш үз күчәре тирәли әйләнергәме, юкмы җиргә? Аллаһ андый планетага бирмәгән ихтияр. Үсемлекләргә Аллаһ ихтияр бирмәде, үсергәме, юкмы дип. Диңгезләргә, океаннарга Аллаһ бирмәде ихтияр, сайлау мөмкинлеге агырганмы, юкмы дип. Фәрештәләргә дә Аллаһ әмер бирә, алар үтиләр. Һәм үтәмәскә мөмкин түгел. Чөнки ул фәрештә.
Шуңа күрә алар гөнаһ кылмыйлар. Алар нәфескә бирелмиләр, шайтанга бирелмиләр. Ә кешенең ихтыяры бар. Шуңа күрә адәм баласы бу дөньяда уйлый, калбы аша үткәрә, иманы аңа нәрсәнедер эшләмә дип әйтә. Шуңа күрә кеше белә торып хаталы эшне кыла икән, гөнаһлы явыз эшләргә төшә икән, әлбәттә ул кыямәт көнендә ул эшләр өчен җавап бирәчәк. Әйдәгез берничә шушы хакта хадискә тукталыйк. Абу Барза аль-Аслами радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Кыямәт көнендә адәм баласының аяк табаны урыныннан да күчмәс ди. Адәм баласы урыныннан да күчмәс ди. Хәтта шушы нәрсәләр хакында соралганчы ди. Ягъни һәрбер кешегә кагыла бу. Аллаһ каршына баскач без урыныбыздан да селкенмәсбез. Хәтта Аллаһ Тәгалә бездән шушы нәрсәләр хакында сораганчы ди. Иң беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, гомере хакында ди, ничек ул гомерен үткәрде ди. Аллаһ безгә бирә гомерне сынау өчен. Нинди гамәлләр без кылабыз? Тәбәрәк сүрәсенең 2нче аяты. Аллази халакал маута вал хаята. Аллаһ сезгә бирде әҗәл, үлем дигән нәрсәне һәм тормышны лияблуакум. Сезне сынау өчен ди. Айюкум ахсану гамәле, арагыздан кайсыгызның гамәлләре яхшырак, изгерәк булды ди. Шуңа күрә Аллаһ безгә гомерне бирә, газиз кардәшләрем, күңел ачып, кайф сафак кырып, дөньядагы мал-мөлкәтләрне алып, шулардан ләззәт эзләп, кая ничек күңел ачым микән дип, аның өчен генә түгел. Аның өчен генә бөтен галәм безгә хезмәт итми. Юк. Аллаһ Тәгалә безгә зур вазифа бирде. Без җир өстендә изгелек кылырга тиеш. Аллаһ безгә күпме гомер бирсә, без шушы гомеребезне хәерле эштә, гыйбадәттә, башкаларга карата изге, файдалы эшләр эшләүгә сарыф итәргә тотырга тиешбез һәм һеч шиксез җавап бирәчәк. Иң беренчесе гомере хакында диде, нәрсәгә ул аны сарыф итте. Икенчесе гыйлеме хакында ди, ничек ул аны кулланды. Чөнки мөхтәрәм җәмәгать, без күп беләбез. Без күп беләбез. Китапларда укыйбыз кайвакыт. Аят хадисләрне дә беләбез. Без беләбез, бу ярый, бу ярамый. Еш кына мин беләм дип күкрәк кагабыз, ләкин еш кына без ул белгәннәребезне кулланмыйбыз. Без беләбез, бу харам, әмма белә торып харамга керәбез. Без беләбез, бу ярамый, бу гаделсезлек, әмма Аллаһ куйган шикне бозабыз. Шуңа күрә без беләбез, мәсәлән, 5 вакыт намаз ул фарыз. Әмма ләкин без аны белә торып үтәмибез. Һәм безнең бер сәбәбебез дә юк аны үтәмәскә. Без төрле сәбәпләр табабыз, төрле нәрсәләр, кемдер эшкә барасын бар, кемдер менә күбез эштә түгел, укымаган барыбер укымый. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһ Тәгаләнең илчесе беренчесе гомер турында диде, аннарысын гыйлем. Ничек ул гыйлемен кулланды ди. Өченчесе байлык. Байлык, ике сорау байлык хакында була. Каян алды, нәрсәгә тотты. Чөнки беренчедән байлыкны алырга кирәк дөрес юл аша, халал юл белән. Мәсәлән, харам юллар белән, урлашу булсынмы, алдашу булсынмы, каядыр җайлап, майлап, хәерлесен күрсәтеп, хәерсезен яшереп, кешеләрне алдап ала ярамый. Яки риба юллары бар, беләбез. Менә ул юллар белән ярамый. Кеше рәнҗетеп, кеше хакына кирип ярамый. Шуңа күрә һәрбер кеше сораячак, ул малын, байлыгын каян тапты, машинасын каян алды, йортын каян алды, квартирасын ничек сатып алды, нинди акчага киенде, бөтенебез җавап бирәчәкбез. Шуңа күрә һәрбер ир кеше, һәрбер хатын кыз семьяга, өйгә акчасын, ризыгын алып кайтканда, аның алып кайткан юлы гадел, дөрес һәм халал булырга тиеш. Һәрберебез җавап бир. Һәм нәрсәгә тотты? Чөнки кергән малны дөрес итеп тотырга кирәк. Бик күп исраф. Кирәкме, кирәкмиме, төрле нәрсә җыю, төрле кирәкмәгән әйберләр туплау, акчаны теләсә ничек туздыру, әлбәттә ул дөрес түгел. Бигрәк тә харамга туздыру. Кешеләр күңел ачу, башка нәрсәләргә тоталар акчаларын. Шуңа күрә килгән юлы дөрес булсын, киткән юлы дөрес булсын. Өченчесе әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям байлыгы турында ди. Һәм дүртенчесе тәне турында ди. Моны инде саулык, сәламәтлек дип әйтәләр. Сәламәтлеген нәрсәгә тотты ди. Аллаһ Тәгалә кешегә көч биргән, куәт биргән. Ул шушы көчен, шушы Аллаһ биргән сәламәтлеген дөрес итеп файдалана ала. Аллаһ күзләрне бирде, шит хатыннарны күзләп харам җыер өчен түгел. Аллаһ Тәгалә күзләрне бирде безгә хәерле нәрсәләр күрү өчен. Аллаһ Тәгаләнең җирдә, күктә булган аятларын,
мөгъҗизаларын күрер өчен, кодрәтен, көчен күрер өчен. Аллаһ Тәгалә безгә күзләрне бирде китаплар укырга, Коръан укырга, башка нәрсәләргә. Аллаһ Тәгалә безгә колак бирде гайбәт тыңлап, ялган тыңлап йөрер өчен түгел, хәерле нәрсәләр тыңларга, хәерле насихатлар тыңларга. Аллаһ безгә кулларны, аякларны бирде хәерле эшләр эшләргә, кешегә нахакка кешегә кул күтәрергә түгел, кеше малына барырга түгел, бур аяклары белән харам юлда йөреп урлап кайту өчен түгел. Шуңа күрә һәрберсе өчен адәм баласы җавап бирәчәк. Бу хадис Тирмизи риваятендә килә. Шуңа охшаган хадис Абдулла ибн Масгуд радиллаһу анху тапшыра Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, адәм баласы кыямәт көнендә Аллаһ каршына баскач урыныннан да күчмәс ди, хәтта 5 нәрсә. Монда менә саналып китә 5 дип. 5 нәрсә хакында соралганчы ди. Иң беренчесе гомере турында ди, нәрсәгә ул үзенең гомерен сарыф итте ди. Моның турында сөйләштек. Икенчесе яшьлеге турында ди, яшьлеген ничек үткәрде ди. Менә монда бик хикмәтле нәрсә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям гомерне аерым куйды, ләкин гомер эчендә бар билгеле бер әйтик ара, ул яшьлек арасы, яшьлек чоры дип әйтәбез. Бу яшьлек чоры хакында аерым сорау булачак. Ни өчен? Чөнки бу кешенең тормышында иң хәрәкәтчән булган, сәламәт булган, дәртле булган, көчле булган вакыты, һәм шул ук вакытта фитнәле булган вакыты. Чөнки фитнәле дип әйтәбез, кәеф сафа корырга, күңел ачырга, әле рәте дә бар, әле кызлар да аңа күз сала, егетләр дә кыз хатын-кыз булса, шуңа күрә бик күп яшьләр беләбез азгынлыкка кирип китәләр, яшьләй. Шуңа күрә менә бу яшьлек ул диваналыкның бер ботагы ди. Шуңа күрә хадистә килә икенче бер. Шуңа күрә мөселман кешесе айрыша үзенең яшьлегенә игътибар бирергә тиеш. Чөнки нинди генә изге эшне алсаң да, яшь вакытта ул эшне кылу җиңелрәк. Карагыз, садака бирү. Садака бирү өчен эшләргә кирәк. Яшь кешегә эшләү җиңелрәк. Яшь кеше ул сәламәт була, ул дәртле була, аңа чабырга була, аңа оештырырга була. Кемнәргәдер ярдәм итү булсынмы, туганлык җепләрен ныгыту булсынмы, гаиләңә хезмәт итү булсынмы, яшь килеш ул эшләрне эшләү җиңелрәк. Гыйлем алу. Картайгач буыннар бөгелми, хәтер начарлана. Шуңа күрә нәрсә китапларны укырга, Коръан ятлыйсың икән, Коръанны ятларга, бөтенесен яшь вакытта. Шуңа күрә беренче гомер дисә, икенчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы 5 нәрсәнең икенчесе итеп яшьлекне әйтте. Яшьлек айрыша игътибарга лаек булган вакыт, чөнки аның турында аерым сорау булачак. Өченчесе шул ук байлыкны әйтте, каян килде һәм нәрсәгә тотты. Каян килде һәм нәрсәгә тотты. Димәк, бусы икәүгә керә инде, 2гә керә, ягъни 3 белән 4кә керә, һәм чөнки һәрберсе сорау, һәм соңгысы гыйлем диде. Ул гыйлемен ничек кулланды диде. Ничек кулланды диде? Чөнки белмәү бер гаип, белә торып шуны эшләмәү, ул яки киресенчә эшләү гынаһ икәнен белеп, ул тагын да зур гаип була. Бу хадис Тирмизи хадислар җыентыгында килә. Һәм әгәр дә бер кеше, менә монда бераз гына байлык турында, мал турында гына әйтеп китәсем килә инде. Әгәр дә игътибар бирсәк Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямның башка хадисләренә, менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям безне кисәтте байлыкка омтылудан. Ягъни байлык ул кешенең тормыш максаты булырга тиеш түгел. Байлык кешенең, чөнки байлык ул күп вакытта ул кешене күп фитнәгә кертә. Байлык җыям дип кеше шушы байлык артыннан куып, кеше малына кулын суза. Кемнедер рәнҗетә, харамга керә, чөнки бүген, мәсәлән, малы булган кешеләргә авыр. Харам юлдан тыелырга. Мәсәлән, күп кешегә әйтәсең, син бит хәмер сатасың, башкасын эшлисең, кешене рәнҗетәсең, ярамый булай дигәч, ул туктала алмый, ул туктый алмый. Ни өчен? Чөнки байлыкның тәмен татыган аңа хәзер ул нәрсәдән аерылырга бик авыр. Мәсәлән, бүген көндә без күп сөйләшәбез, коррупция дибез. Ничек коррупция булмасын? Кеше Аллаһка түгел, бүген байлыкка табына, кеше дөньяга табына. Һәм әгәр дә бүген анда генеральный прокурор каядыр, яки ил башлыгы әйтә икән, "Всё, коррупцияны бетерергә, утыртырга" дип, ул бит инде мөселманга намазыңны бетерергә дигән кебек.
Ул бит инде Аллаһка гыйбадәт кылуны туктатабыз дигән кебек. Ул малга табына. Аңа мал бер кашан да җитмәячәк. Аңа эш хакы зарплатасы бер кашан да җитмәячәк. Шуңа күрә ул булган сайын күбрәк аласы килә. Шуңа күрә малга табыну ул безнең дөньяның бәласе. Замананың бәласе. Ни өчен? Чөнки беренчедән байлык күп бүген. Дөнья мал, дөнья мул, дөнья рәхәт бүген. Шуңа күрә бүген без яшибез, элек бәлки патшалар яшәмәгән кебек. Бүген без ашыйбыз, элек патшалар ашамаган кебектер. Бәлки Аллаһ белә. Без бик яхшы яшибез. Беренчедән, икенчедән, менә бу мин инде әлбәттә үзем октябрят, үзем пионер булган кеше, галстукны горурланып таккан кеше, мин шуңа күрә социализмны сүгәсем килми, әмма ләкин социализм вакытында булган динсезлек ул безне нишләде? Ул безне ахираттан мәхрүм итте. Ул безгә ахират битен япты. Ахират юк. Теге дөнья юк. Аны кем барып күргән, кем андан кайткан. Һәм кеше нишләде? Кешенең йөрәге бушады. Урыслар нәрсә диләр? Святое место пустым не бывает. Изге урын буш тормас ди. Безнең шушы урынны дөнья алды. Дөнья алды. Һәм дөнья бөтенләй яулап, ул безнең зур путка әйләнде. Без дөньяга табына башладык. Шуңа күрә дөнья беренчедән мул, матур, шуңа күрә аласы килә, күргән сайын, икенчедән biz dünyaga табынырга өйрәнгән, кызганыч өйрәнгән буыннар, шуңа күрә безгә бу мәсьәлә бик авыр. Бик авыр, ләкин һәрбер байлык өчен җавап бирергә туры киләчәк. Әлбәттә, ислам безне өйрәтми хәерче булырга. Бер җирдә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хәерче булыгыз димәде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өстәге кул астагыдан хәерлерәк диде. Өстәгесе бирә, астагысы сорый. Шуңа күрә өстәгесе хәерлерәк. Хәер сорашкан кешегә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде, син шүлгә чыгып, утын җыеп, шул утыныңны китереп сатсаң, синең өчен хәерлерәк булыр, кешеләрдән сорап утырганчы диде. Шуңа күрә һәрбер беләбез сахабалар, табигыйннар курыктылар үзләре һәм балалары өчен кеше кулына калып хәер сорашудан. Ул әлбәттә ислам аңа чакырмый. Әмма ләкин без белергә тиешбез, байлык өчен кыямәт көнендә җавап бирергә кирәк булачак. Җавап бирергә кирәк булачак, чөнки ул нигъмәт, ул сиңа килгән, Аллаһ сиңа аның юлларын ачкан. Шуңа күрә син аның өчен җавап бирәчәксең. Хәтта кайбер хадисләрдә килә, кыямәт көнендә, мәсәлән, ышанышка ялгап яшәгән, ул тырышкандыр. Монда сүз бармый, мич башында ялкауланып яткан кешеләр турында. Булдык заманалар кешеләр тырышып та байый алмадылар. Әле бүген ул шулайдыр, бәлки ялкаулар хәерче булып йөри. Әмма булды заманалар кеше бик тырышты, бик эшләде, хезмәт итте, әмма ләкин байый алмады. Шундыйлар хакында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисе бар. Фақир булган, мискин булган мухаҗирлар ди. Алар мухаҗирлар кемнәр? Мәккәне калдырып, Мәккәдәге бөтен акчаларын, бөтен әйберсен мәҗбүр булдылар калдырырга, диннәрен саклау өчен чыгып киттеләр Мәдинәгә. Һәм менә әлбәттә Мәдинәдә аларга авыр булды, чөнки бөтен нәрсә тегендә калган. Байлык, сәүдә, бөтен әйбер. Кемдер аякка басалды, кемдер юк. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, менә шушы бөтен нәрсәсен калдырып чыгып киткән фақир мухаҗирлар ди. Кыямәт көнендә аларның күңелләрен күтәрергә кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кыямәт көнендә ди, алар ди башкалардан 40 ел алдан җәннәткә кирип китәчәкләр ди. Димәк, алардан сорар әйбер юк. Аларның юк байлыклары, алар өчен эшкә ялгап яшәгәннәр, киеренә тапкан, кигән, ашарына тапкан, ашаган ашка үлмәс өчен. Шуңа күрә алар 40 елга байлардан, мул яшәүчеләрдән алдарак кирип китәләр. Шуңа күрә әлбәттә исламда мөселман көчле булырга тиеш, ләкин байлык, муллык ул кыямәт көнендә юк булачак һәм кеше аның өчен җавап бирәчәк, моны онытырга ярамый. Алга таба дөнья нигъмәтләре. Әйдәгез инде байлык дигәч, дөнья нигъмәтләренә кирик. Әлбәттә Аллаһ Тәгалә нинди дөньяда нигъмәт алган булсак, без шулар хакында соралачакбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә бездән сораячак, һәм Тәкәсүр дигән сүрә бар. Әл-Хакумут Тәкәсүр дип башлана ул. Аның бөтен мәгънәсе менә шушы хакта. Ягъни Тәкәсүр ул күбәю дигән сүз. Әл-Хакумут Тәкәсүр күбәю һәм күбәйтү белән сез мауктыгыз ди. Мауктыгыз ди. Хәтта зуртумул мәкабир. Һәм бу сезнең күбәйтү белән, арттыру белән мауыгыгыз кабергә кергәнче дәвам итте ди. Һәм менә шунда иң ахырдан Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ди. Соңыннан ди, һич шиксез сез кыямәт көнендә
bütün нигъмәтләрегез турында соралачаксыз ди. Нигъмәт Аллаһ биргән менә шушы байлыклар, муллыклар, саулык, сәламәтлегең, bütün дөнья рәхәтләре инде. Бер сүз белән әйткәндә, менә бу нигъмәтләр була. Без һич шиксез җавап бирәчәкбез. Һәм нәрсә соң ул нигъмәт? Чөнки мәсәлән кемдер әйтергә мөмкин, ашка үлмәс өчен ашау да нигъмәткә керәмени дип. Әлбәттә нигъмәткә керә безнең ашаган ризыкларыбыз. Әлхәмдүлилләh, чөнки ризык ул беренчедән ул безне яшәтә, ул безгә көч-куәт бирә. Икенчедән Аллаһ Тәгалә, без бит машина кебек заправкага килеп туктадык та, шланг аша ризыкны корсакка тутырдык та, көчлеләнеп китмибез. Без аны ашыйбыз. Аллаһ Тәгалә шушы ризыкка үзенә хас ис биргән. Һәм аның хуш исе безнең шушы борындагы махсус рецепторлар аша безнең баш миенә сигнал бирә. Хәзер син тәмләп ашаячаксың, ул исне без аерабыз, шулай бит инде ләззәт башланды. Башланды шуның исеннән үк, бигрәк тә аш булсаң, әллә каян өйдә нәрсә пешкәнне белеп торасың, шулай бит. Ул бәрәңгеме, итме, җиләк, җимеш, башкасымы. Шулай ук аның кыяфәте. Аллаһ Тәгалә ризыкка матур кыяфәт биргән. Нәрсә генә әйтсәң дә, ул матур. Ул матур һәм бигрәк тә бүген өйгә кайтсаң, хатыннарыбыз, әниләребез, кемнеңдер кызыдыр, пешерәдер, шул ук кафеларга, рестораннарга керсәң, бик матур итеп ризыкны күрсәтәләр. Ул үзе бер үзенә тартып тора, шулай бит. Инде нигъмәтләнү башланды дигән сүз. Аннары соң Аллаһ Тәгалә һәрбер сабый баланың ул әле әни карынында булганда тел өстенә ничә мең, каядыр мин укыган идем, 6000 дипме, вкусовой точка. Менә бу авызга кергәч, аның тәмен тоя. Аның тәмен тоя. Ул бит үзе бер нигъмәт. Ул үзе бер ләззәт. Һәм бу нигъмәткә без шул кадәр өйрәндек, хәтта туктый алмыйбыз. Безгә табиблар әйтә, моны ашама дибез. Барыбер ашыйбыз. Безгә табиблар әйтәләр, йоклар алдыннан ашама дибез. Туктый алмыйбыз, ашыйбыз. Менә әз генә ашайым дибез. Ипиен ашама, тегесен ашама диләр. Барыбер ашыйбыз. Ашыйбыз, чөнки нәфесләребезне тыеп булмый. Ул инде үзе бер культ, үзе бер гыйбадәткә әйләнеп бара. Әгәр дә кеше яшәр өчен ашарга тиеш булса, күп кеше хәзер ашар өчен яши. Шуңа күрә бу моны нигъмәт дип әйтеп, нигъмәт түгел дип әйтеп булмый. Шуңа күрә синең ашаган ризыгың да нигъмәт. Нинди кайсылары нигъмәт, кайсылары? Кемдер әйтә, кыйбатлы ризык ашасаң, җавап бирсәң, арзанын ашасаң, юк дип, алай дип әйтеп булмый. Чөнки, мәсәлән, чиста су бер караганда иң гади чимлек, иң гади ризык кебек. Ул ниндидер сок та түгел, компот та түгел, кыйммәтле затлы чәй дә түгел, ул чиста су. Ләкин валлаһи һәрберебез эчкән суыбыз өчен дә җавап бирәчәкбез. Хәтта Хасан аль-Басрима, табигыйннар арасында була зур галим, аңа берәү әйтә, минем ди бар күршем ди, ул гарәпләрдә шундый ризык бар инде, фәлүдәч дип атала, ул баллы ризык инде, арабский блюдо. Һәм ул шуны ашамый ди. Ул аны ашамый ди. Ник ашамый ди? Мин аның ашасам, Аллаһка хакын биреп бетерә алмыйм. Ягъни шөкер итеп бетерә алмыйм. Шуңа күрә ул аны ашамый ди. Дигәч, Хасан аль-Басри әйтә, әйт, синең күршең ахмак ди. Ул надан ди. Чөнки ул ди чиста суның да хакын биреп бетерә алмый ди. Шуңа күрә бигрәк тә көне буе ураза тотсаң, менә ничә ел инде без җәй уразаларын тотабыз. Анда җәмәгать судан да тәмнесе юк. Судан да тәмнесе юк. Шуңа күрә суда Аллаһның бер нигъмәте. Синең кыяфәтең, кешенең матурлыгы, кешенең төрле гариплекләрдән имин булуы, аның тәненең чиста булуы, авырулардан имин булуы. Бу бик зур нигъмәт. Һәм моның өчен әлбәттә ул җавап бирәчәк. Кешенең төннә белән тынычлап йоклый алуы, ул да зур нигъмәт. Ул да зур нигъмәт. Шуңа күрә галимнәребез бу хакта әйттеләр. Мәсәлән, Сагид ибн Җубайр әйтте, хәтта бер йотым бал диде, бер калак бал да зур нигъмәт диде. Имам Муҗахид әйтте, дөньяда булган бөтен ләззәт китергән нәрсәләр нигъмәт диде. Хасан аль-Басри әйтте, кешенең иртә һәм төшке ашы һәм кичке ашы нигъмәт диде. Кичке ашы нигъмәт диде. Һәм Әбу Киләбә рахимаһуллаһ әйткән, бу дөньяның нигъмәтләренә керә ди, мәсәлән, май ашау, бал ашау ди, ипи ашау ди, ягъни оннан ясалган яхшы ипи ди. Шуңа күрә
Ибн Аббас әйтә торган булган, дөнья нигъмәтләре ул синең тәнеңнең сәламәт булуы ди, колагыңның ишетүе, күзләреңнең күрүе ди. Шуңа күрә булар бөтенесе дә дөрес. Булар бөтенесе дә Аллаһның нигъмәтләре. Шуңа күрә ул нигъмәтләр күп. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ибраһим сүрәсенең 34-нче аятында ин тагудду нигъматаллаһи ла тухсуха диде. Әгәр дә сез Аллаһның сезгә биргән нигъмәтләрен саный башласагыз, санап бетерә алмассыз диде. Шуңа күрә Адәм баласы җавап бирәчәк. Һәм менә монда нигъмәтләрнең дәрәҗәсе, аның кыйммәте ул заманасына күрә, ул яшәгән чорына күрә, яшәгән җиренә, иленә күрә, ул төрле дәрәҗәдә булырга мөмкин. Төрле дәрәҗәдә. Мәсәлән, 100 ел элек безнең бабайларыбыз өчен, бигрәк тә 2020 елга туры килә, 21 елга ачлык, анда бер сынык, бер кисәк ипи, локма, бер локма инде ул шушы 2-3 бармак белән тота торган ризык, ул үзе бер зур нигъмәт булган, зур нигъмәт булган. Шуңа күрә ул заманда юк кына ризыкта бер кисәк ипи, тоз, башкасы да ниндидер шулпа эләгә икән, ул зур нигъмәт булырга мөмкин. Алар күбрәк җавап бирергә мөмкиннәр хәтта. Мәсәлән, бүгенге көн белән чагыштырганда. Чөнки бүген, мәсәлән, бүген кеше ипи ашамый, тазарта дип, симертә дип, ак ипи ашамый, карасын ашый. Булмаганга түгел. Шуңа күрә заманага күрә, кешесенә күрә ул нигъмәтләр алышына. Мәсәлән, 100 ел элек, минемчә, каяндыр дөньяның икенче бер почмагыннан тропик җимешләр китертү. Мәсәлән, банан китертү монда, афлисон булсынмы, мандарин булсынмы. Бүген без кибеткә керәбез. Мәсәлән, бер күптән түгел игътибар бирдем. Суганның килосы, мәсәлән, суган бездә үсә 50 ничә сум иде, бананныкы 49 сум иде. Шуңа күрә без бүген шундый заманда яшибез. Илгәре заманда, мәсәлән, күз алдына китереп булмас иде андый бәяләрне. Бүген 1 литр сөт ул кыйммәтрәк 1 килограмм бананга карый. Банан дөньяның теге почмагыннан килә. Шуңа күрә ул нигъмәтләрнең килү юллары үзгәргән сайын, бәяләре үзгәргән сайын, аның хаҗәте, ихтияҗы үзгәргән сайын, әлбәттә, аның җавабы да үзгәрә. Шуңа күрә алар бөтенесе төрле, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне белүче. Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, менә дигән иң беренче Адәм баласыннан шушы дөньяда алган нигъмәтләреннән иң беренче соралачак нәрсә ди? Аңа әйтелер ди. Аллаһ Тәгалә әйтер ди: "Мин синең тәнеңне сәламәт кылмадыммы?" Беренчесе, һәм икенчесе, сиңа эчү өчен салкын сулар бирмәдемме ди. Карагыз, ниндидер иң беренче, менә Аллаһ кайчан нигъмәтләр турында сорала башлаганда, иң беренче әйтәчәк: "Тәнең сәламәт булмадымы?" ди. Авырулардан. Һәм эчәргә чиста салкын сулар бирмәдемме ди. Менә шуңа күрә бер караганда ул бөтен күп кешегә килә торган нигъмәт монсы. Ләкин иң беренче Аллаһ шуның турында сораячак. Һәм әлбәттә, күп вакытта без, субханаллах, шул кадәр күп нигъмәтләргә ирешәбез. Аллаһ Тәгалә безгә шул кадәр күп нигъмәтләр бирә бу дөньяда. Без алар турында уйламыйбыз да, фикерләмибез дә, ә бит чыннан да менә бер йотым су дагын кичкенә генә бер кисәк ризык та ул чыннан да бик зур нигъмәт. Чыннан да бик зур нигъмәт. Ярый, әле Рамазан айлары бар, ярый, әле уразалар бар, суның нигъмәт икәнен белдертү өчен. Шулай бит, чөнки бүген бит инде элек кеше сәфәргә чыккач сусыз интеккән, мәсәлән, пәйгамбәрбез вакытында чүлдә су булмаган, кеше тамак кибүнең, сусыз тилмерүнең нәрсә икәнен белгән. Хәзер дә әлбәттә ул бар, Африка илләрендә андый җирләр бар, хәтта бүген дә авылда сулары юк. Анда кыйлар, казыйлар, ниләр. Ул бит җәмәгать безнең өчен чыннан да ул бернинди кыйммәте калмаган нигъмәт, су нигъмәте. Без аны теләсәнчә ачабыз, хәтта балаларыбыз савыт-саба юганда, тахарат алганда, битләрен теш чистартканда, шушылай баш бармак калынлыгында ачып куялар. Ул рәхәтләнеп ага исраф, шуңа күрә нәрсә?
Кадерен белмибез. Хәтта үземнең бер дустым, танышым шулай намаз юлына, гыйбадәткә басты, ашказанына операция ясаткач. Ничә көн, аңа ничәдер сәгать беренче авызына 1 грамм су алмаска куштылар. Аннары соң куйдылар диетага, менә калакның ишына гына, менә шунда ул әйтә, ничә анда 400 ел яшәп, әле минди суның иң зур байлык һәм менә шушы суны соңыннан терелгәннән соң туйганчы шушы рәхәтләнеп су ичүнең нинди рәхәт, нинди нигъмәт икәнен мин әле белмәгән идем шушы авыруыма кадәр. Шуңа күрә сүз бармый ниндидер зиннәтле сарайлар турында. Сүз бармый анда 5-6 10 миллионлык, 100 мең, 200 мең долларлык кыйммәтле затлы машиналарда йөрү турында. Кемдер бәлки машинасы да яхшыдыр, кемнеңдер вертолетта очып йөрүен күрәдер, юк, безгә сорау булмый дип куанадыр. Юк, җәмәгать, бөтенебезгә сорау булачак, бөтенебез җавап бирәчәк. Хәтта бер вакыт Абдулла ибн Амр ибн ал-Ас, зур сахабаларның берсе, сорадылар, шушы мухаҗирлар, Мәккәдән бер нәрсәсен килгән, Мәдинәгә килгән мухаҗирлар сорадылар, без бит хәерче мухаҗирлар бит инде ди, бер нәрсәсез килдек ди монда Мәдинәгә ди, без шулар түгелмени ди. Шуннан соң әйтерсең лә инде сорап без дә җавап бирибезмени дигән кебек. Абдулла ибн Амр әйтте, синең хатының бармы соң диде, бергә яши торган диде. Шуннан соң ул әйтте, бар диде, хатының бар диде. Синең яшәргә урының бардыр бит инде, хатының белән урамда яшәмисеңдер бит, өйдә яшисеңдер бит. Ул әйтте, диде, димәк син бай кеше диде. Чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа хәерле хатын биргән икән. Ул хатын белән бергә үз өеңдә яшисең икән. Хәтта бүген дә күп кешеләрнең иләре юк, күп кешеләр бу нигъмәттән мәхрүм булып яшиләр. Безнең илдә генә түгел, бар, тагын да күпкә фәкыйрь хәерчеләр бар. Шуңа күрә син димәк бай кеше диде. Шуннан соң бу кеше әйтте, әле минем хезмәтчем дә бар ди. Өстәп әйткәндә шыпырткана. Шуннан Абдулла ибн Амр әйтте, син бөтенләй патша икәнсең диде. Хәтта хезмәтче тотасың диде. Менә шуңа күрә кеше уйларга тиеш түгел, минем әллә нәрсәм юк инде, анда әллә нәрсә җавап бирәсе булмаса. Бер йотым суда бик зур нигъмәт. Шуңа күрә Ибн Аббас радиллаһу анһу әйткән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шундый сүзләре бар иде ди. Ике зур нигъмәт бар ди, кешеләр аның кадерен белмиләр ди. Ике зур нигъмәт, ике зур байлык, әмма кешеләр аның кадерен белмиләр ди. Ул сәламәтлек һәм буш вакыт ди. Сәламәтлек ул безгә күктән төшкән нигъмәт. Без сәламәтлекне сатып алмадык. Шуңа күрә без аның кадерен белмибез. Ул бушка килгән. Бушка килгәннең без гадәттә кадерен белмибез. Күп вакытта сәламәтлек какшагач кына, сәламәтлекне югалтып, бик күп акчалар сорый башлагач кына без аның кадерен белә башлыйбыз, әмма соң була. Һәм икенчесе буш вакыт, ягъни файдалы эшкә сарыф итә торган, рәхәтләнеп кирәк булса китап укыйсың, семьяңа, гаиләңә, башкаларга рәхәтләнеп хезмәт итеп була торган, мөмкинлек бирә торган буш вакыт ул зур нигъмәт. Шуңа күрә аның эчендә буш вакыт эчендә әлбәттә җавап бирергә туры киләчәк. Тагын бер хадис Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең укып китәсем килә. Монда байлык белән сәламәтлек турында. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр кеше Аллаһыдан куркучы булса ди, аңа байлык зыян китермәс ди. Чөнки ул байлыгын дөрес юлдан ала, дөрес юлга тота һәм Аллаһка шөкер итә. Шуңа күрә, әгәр дә кеше Аллаһыдан курка икән, иманлы кеше икән, аңа байлык зыян китермәс ди. Ләкин Аллаһыдан куркучыга ди, байлыкка карый сәламәтлек яхшырак ди. Һәм әлбәттә бөтен кешегә дә сәламәтлек яхшырак ди. Җан тынычлыгы шулай ук Аллаһының рәхмәтенә һәм нигъмәтенә керә ди. Шуңа күрә менә монда Аллаһының өч нигъмәте: байлык, сәламәтлек, байлыктан да зур, шулай бит, һәм өченчесе җан тынычлыгы. Менә кызганыч, бүген хәтта бик күп сәламәт булган, мул тормышта яшәгән кешеләрнең нәрсә күңелләрендә бушлык, күңел тынычлыгы юк, җан тынычлыгы юк. Шуңа күрә байлыгының да, сәламәтлегенең дә ни пичагын бер рәхәтен күрә алмыйча яшәүчеләр бик күп. Ул шулай ук җан тынычлыгы булмау, әйтер идем, замананың бер бәләсе булып тора. Алга таба. Монда бер озын гына хадис килә, ләкин бик хикмәтле хадис ул. Менә монда Аллаһының сорауны ничек алачагы
турында бу хадис, менә моны минем сезгә укып китәсем килгән иде. Аллаһның хикмәте шунда, Раббым Аллаһ, әле без аңа тагын кайтачакбыз, кыямәт көнендә аның каршына баскач, нәрсәләр эшләдең дип сорар алдыннан, Аллаһ иң беренче үз эшләрен сорый. Мәсәлән, ул синнән, син намазыңны укыдыңмы, садакаңны бирдеңме, уразаңны тоттыңмы, әти-әниеңнең хакын, хатыныңның, иреңнең хакын, бала хакын үтәдеңме дип сорар алдыннан, Аллаһ иң беренче мин синең каршыңда шушы эшләремне эшләдемме дип сораячак. Ягъни, ашарга ризык бирдемме? Бирдең. Саулык, сәламәтлек бирдемме? Күзең күрдеме? Күрде. Кулагың ишеттеме? Ишетте. Аягың, кулың хезмәт иттеме? Иттеме? Шуннан соң гына Аллаһ безнең гамәлләргә әсин нәрсә эшләдең дип. Менә шуңа шулай ук бәйле бер хадис. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Кыямәт көнендә ди, Аллаһ үзенең кулын каршы алыр ди. Һәм әйтер ди: "Эй фулан" дип, ягъни исеме белән әйтә. Мин сине зурламадыммы ди. Ягъни мин сиңа дәрәҗәләр бирмәдемме ди. Сиңа яшәү өчен тормыш иптәше бирмәдемме ди. Ягъни кешенең үз тормыш иптәшен табуы, үз тиңен табып, гаилә булып яшәүе зур нигъмәт. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә моның турында сораячак. Семьяң булдымы, хатының булдымы, ирең булдымы дип сораячак. Мин сиңа ди күпме атлар һәм дияләрне буйсындырмадыммы ди. Ягъни синең абзарыңда, монда кая ишек алдыңдамы күпме атларың, дияләрең, ягъни транспорт тегесе бусы мал мөлкәтең булмадыммы ди. Һәм мин сиңа ди шушы тормышың белән идара итү мөмкинлеген һәм дөньяның рәхәтен тоярга мөмкинлек бирмәдемме дип ул сорый. Шуннан соң бу кеше инде бүтән нигъмәтләрне искә ала, бергә яшәгән ирен, хатынын, иен, ишек алдындагы атын, дияләрен, дөньяда нинди рәхәтләр күрде, шуларны искә ала да: "Әйе, Раббым, бирдең" ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Син минем каршыма кайтырмын дип бер кашан да уйламадыңмы" ди. Менә көннәр мин бу рәхәтләрдә яшәйм, ләкин көннәрдән бер көнне мин бит бары үләчәкмен. Бер кем дә калмый бу дөньяда. Бөтенебез китәбез. Һәм көннәрдән бер көнне син минем каршыма кайтырсың дип уйламадыңмы ди. Шуннан соң ул әйтә: "Юк, Раббым, уйламадым" ди. Уйламадым бер кашан да ди. Чөнки күп вакытта без әйтсәк тә аны уйламыйлар. Кеше, мәсәлән, кай вакыт әйтәсең, Аллаһыга шөкер ит дисең, кара нинди нигъмәт, зарланма дисең. Юк, кеше уйламый, Раббысы янына кайта. Әле кем барган, кем кайткан, күп акланулар таба. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кайчандыр син мине шулай оныткан кебек, мин дә сине бүген онытам ди. Мин дә сине бүген онытам ди. Аллаһ сакласын, ягъни Аллаһ Тәгалә нишли? Аны оныта. Шуннан соң Аллаһ икенче бәндәсен каршы алыр ди. Һәм әйтер ди: "Мин сиңа ди шундый нигъмәт, беренче кешегә кабатлаган кебек сорауларны кабатлый. Мин сиңа шундый нигъмәтләр бирдемме? Мин сиңа дәрәҗә бирдемме? Саулык, сәламәтлек, бергә тормыш иткән хәләл җифетең булдымы? Атларың, дияләрең тезелеп тордымы? Дөньяда үз тормышың белән идара итеп, дөнья рәхәтләрен күрдеңме? Әйе, Раббым, бөтенесен син бирдең, күрдем, алдым" дип әйтәчәк. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Син минем каршыма кайтып, минем каршыма басасың бар, җавап бирәсең бар, шул турыда уйламадыңмы" ди. Ул әйтә: "Юк, уйламадым" ди. Ягъни бусы да күферлектә булган, имансыз яшәгән. Шуннан соң Аллаһ нәрсә ди? "Син мине ничек оныткан булсаң, бүген мин сине онытам" ди. Булды, бетте, миңа өметләнмә ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә өченче бәндәсен каршы ала һәм шул ук сорауларны бирә. Шул ук Аллаһ аңа биргән тегесен, бусын күп нигъмәтләр. Без алган нигъмәтләр, монда булар урынына үзебезне куярга кирәк. Һәм шунда бу кеше җавап бирәчәк: "Я Раббым, мин сиңа иман китердем. Мин синең китабыңа иман китердем. Мин синең илчеңә, пәйгамбәребезгә иман китердем. Мин намазларымны укыдым, уразамны тоттым, садакаларымны бирдем" дип, һәм башка үзенең нигъмәтләрен әйтәчәк, һәм үзен мактый башлаячак дип, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Менә мин төгеләй эшләдем, мин булай эшләдем дип. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Алайса син урыныңда гына тор" дип әйтәчәк. Һәм без сиңа каршы шаһид җибәребез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Сиңа каршы свидетель җибәребез ди. Шуннан соң уйлаячак: "Кем инде миңа каршы шаһид булырга мөмкин" дип. Шуннан соң Аллаһ әмер бирәчәк, аның авызын ябып куярга. Булды, бетте, тел сөйләй алмый хәзер, мактан алмый, мин тегене эшләдем, моны эшләдем дип, иман китердем. Аллаһ аның башка әгъзаларына
әмір бирәчәк, әйдә сез хәзер сөйләгез дип. Шуңа күрә аның аягы сөйләр, боты сөйләр дип килә, аның сөякләре сөйләр ди, һәрберсе сөйләячәк, нинди гынахлар эшләп йөрде ул, нинди хаталар эшләде ул, һәм бу кеше мунафиq булып чыгар ди. Ягъни теле белән генә сөйләгән, хакыйкатьтә күңелендә иманы булмаган, кеше күрсен дип, кеше мактасын дип йөргән, һәм аңа Аллаһның ачуы һәм газабы төшерде. Менә шуңа күрә нигъмәтләр бар, һәм әлбәттә бу нигъмәтләрдән баш тартырга дигән җир юк. Әлбәттә бу нигъмәтләр өчен җавап бирү булачак, ләкин әгәр дә Аллаһыдан һәрбер килгән нигъмәт өчен без шөкр итә белсәк, без рәхмәт әйтә белсәк, әлхәмдүлилләh, biz bu нигъмәтләр өчен җавап бирәчәкбез кыямәт көнендә дә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ разый булыр. Хәтта икенче бер хәдистә килә, гынахасын гафу итер ди. Әгәр дә кеше бер ризыкны ашаганнан соң Аллаһка рәхмәт әйтсә ди. Бер ичемлекне эчеп ди, мәсәлән, суме, чәйме эчте дә, әлхәмдүлилләh дип әйтте ди. Хәтта әйтәм бит хәдистә килә икенчесендә, Аллаһ аның гынахларын кичерер ди. Субханаллах. Син нигъмәтне аласың, мәсәлән, кайттың, өеңдә ашың ашыйсың, бәлешеңне ашыйсың, бөтенесе хәләл, һәм әйтәсең, әлхәмдүлилләh Раббым дисәң, эчтең, әлхәмдүлилләh дисәң, менә бу инде хәерле, ягъни нигъмәтләргә шөкр итәргә кирәк. Раббым Аллаһ биргәннәрне күрә белеп, шуларга рәхмәтле булып яшәргә безне насыйп итсен. Һәм инде кыскача гына тагын икене генә әйтеп, дәресемне тәмамлыйм. Вәгъдәләр, килешүләр, дөньяда без кем беләндер килешү төзегәнбез икән, без аны ул килешүне бозарга тиеш түгел, без аны үтәргә тиеш. Шуңа күрә мөселман кешесе аерма юк. Ул мөселман белән килешү төзиме, мөселман түгел беләнме, ул кыямәт көнендә җавап бирәчәк. Исра сүрәсенең 34-нче аятында Аллаһ нәрсә ди? Вәгъдәләрегезгә нык булыгыз ди. Вәгъдәләрегезгә тугры калыгыз ди, чөнки сез биргән вәгъдәләр өчен җавап бирәчәксез ди. Шуңа күрә вәгъдә, килешү бар. Вәгъдә инде ул без кемгәдер нәрсәдер мин эшлим дип әйтәм. Шулай бит, кай вакыт мәсәлән кемдер әйтә, мин обещаю дип әйтмәдем бит, эшлим генә дип әйттем. Ул дөрес түгел. Вәгъдә ул әгәр дә син үзеңнең менә мин шушы эшне эшлим дип әйтүең. Менә мин моны эшләячәкмен, иртәгә мин сиңа киләчәкмен дип әйтүең инде ул вәгъдә. Шуңа күрә мөселман кешесе үти алмаслык эшендә вәгъдә бирергә тиеш түгел. Һәм монда галимнәр әйтәләр, монда вәгъдәне бозу берничәгә бүленә диләр. Берничә, хәтта кайберсе бер бозу икенче бозудан зуррак гынах булырга мөмкин. Мәсәлән, кеше вәгъдәсен бирде, алдан ук нәрсә? Бозу нияте белән. Бар китәле моннан дип, мәсәлән, балаларга вәгъдә бирәбез, әти качан эшлибез моны? Иртәгә эшлим. Син беләсең, син иртәгә инде башка синең планнарың бар, син инде бүген үк беләсең аның эшләмәячәген. Шуңа күрә нәрсә? Бу синең иң зур вәгъдәсезлегең. Качан син алдан ук вәгъдәңнең үти алмавыңны белеп, син вәгъдә бирәсең. Бу иң зур гынах диделәр, вәгъдәне бозуда. Икенчесе, мәсәлән, кеше чыннан да ниятләгән иде вәгъдәсен үтәргә, әмма ләкин сәбәпләрен кылмады. Тиешенчә нәрсә, тиешенчә әйтик, сәбәбен кылмады, тырышмады вәгъдәсен үтәргә. Бу вәгъдәсен бозды. Моңа гынах, әмма беренчесенә кебек түгел. Һәм өченчесе, ул вәгъдәсен бирде, вәгъдәләрен тырышты үтәргә, сәбәбен кылды, тырышты, барып чыкмады. Аллаһ Тәгалә булдыралмаслык эштән, булдыралмаган эшләрдән бездән сорап алмый. Шуңа күрә вәгъдәләрне бирәсең икән, бирердәй итеп, үтәрдәй итеп бирергә кирәк, инде бирдең икән үтәргә кирәк. Һәм шулай ук әйттек, инде колак, күз, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Дөреслектә Исра сүрәсе 36-нчы аят, сезнең ишетү колагыгыз да ди, күзегез дә, йөрәгегез дә ди, бөтенесе, ягъни акыл дип тә килә монда, күңел эшләре дип тә килә, булар бөтенесе дә кыямәт көнендә сорау алыначак ди. Шуңа күрә мәсәлән, күз белән харам карамау, колак белән харам сөйләмәү, мәсәлән, тел, гынах эшләр эшләү, мәсәлән, керә. Чөнки, мәсәлән, Имам Катада шушы аятның Исра сүрәсе 36-нчы аятта Имам Катада әйтә, әгәр дә син бер әйберне күрмәгәнсең икән, күрдем дип әйтмә ди. Бер әйберне күрмәгәнсең икән, мин күрдем дип әйтмә ди. Бер әйберне ишетмәгәнсең икән, ишеттем дип әйтмә ди. Ялган. Ялган. Ягъни колагың ишетмәде, телең әйтә ишетте ди.
Шуңа күрә әйтмә ди, чөнки моның өчен син җавап бирәчәксең ди. Шулай ук Ибн Касир әйтә, бу аятта сүз бара ди, Аллаһ Тәгалә ди, гыйлемсез рәвештә тикшермичә, шуннан да шулайдыр инде ул дип ди, хәбәр тарату ди. Мәсәлән, сиңа ниндидер бер хәбәр килде, син белмисең, дөресме ул, дөрес түгелме, булды тотындың аны таратырга. Дөрес түгел. Менә мин ишеттем бит әле, авылда фәлән булган икән, төгән булган икән. Юк, син әгәр дә ишеттең икән, ул чыннан да кирәк икән сиңа, син аны тикшер. Шалтырат, барып кил. Аннарысын гына тарат. Менә без бүген бигрәк тә шундый заманада яшибез. Менә WhatsApp бар, башкасы Telegram бар. Менә беләбезме, белмибезме, бөтен әйберне таратабыз. Бөтен әйберне чәчәбез. Каядыр нәрсәдер шундый әйбер булган. Булды, без аны укыдык та, моны тизрәк җибәрә кирәк. 1 секундта, 1 мизгелдә, 2 минутта бөтен җиргә тарала. Ул әлбәттә дөрес түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Беренчедән, һәрбер ишеткән әйбереңне кешегә сөйләү ялганчы булырга җитә дигән. Шуңа күрә тикшермичә җибәрмәгез, ашыкмагыз. Бигрәк тә менә әле беренче тапкыр килде шушы карантин вакытында гына, янәсе ниндидер бер имам Ахмад төшендә күргән икән, шул доганы ишеткән икән, шул доганы 10 кешегә таратыгыз. Әкият. Андай әйберләр бик күп. Җибәрә күрмәгез кешегә. Алла сакласын, тикшермичә. Бигрәк тә артында әйтелгән икән, передайте это 10 кешегә, 20 кешегә сезгә бәхет киләчәк, яки если не передадите, хәсрәт киләчәк. Булар бөтенесе ялган. Брук андай әйберләрне үзегез гөнаһлы буласыз, кешене гөнаһлы итәсез. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, нигезсез гоманлаулардан, ягъни предполагать итү. Мәсәлән, син нәрсәдә күрдең, наверное, шулайдыр. Сакланыгыз. Мәсәлән, кеше яңа машина алган, бу урлаган икән бит, яки урлаган икән бит бу ди. Яки тагын ниндидер сәбәпләр инде. Шуңа күрә иң начар ялган, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Иң начар ялган һәм яла ягу ди. Кашан кеше ди үз күзенә, ул күзләр күрмәгәнне күрсәтә ди. Ягъни күзе күрмәгән әйберне күрсәтә ди. Ягъни нәрсә? Күзе күрмәде, башкаларга сөйли, минем күзләр күрде дип. Менә бу иң начар ялган ди. Һәм шулай ук тагын бер хадис, аны укып китәсем килә. Шуның белән бүгенге дәресебезне тәмамлыйбыз. Тыш турында, тыш. Менә хәтта тыш турында. Бер караганда тыш битен әллә нәрсә дә түгел. Шулай бит. Хакыйкать түгел тыш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә кеше ди, мин тышымда күрдем дип сөйли икән, күрмәгән әйберсен ди. Ягъни ул тышында күрмәде, сөйли кешеләргә, менә мин тышта күрдем дип. Безнең бар шундый тыш сөйләргә яратучылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәт көнендә ди, аның кулына 2 арпа бөртеге тоттырырлар ди. Инде авыл кешеләре белә арпаны. Һәм шул арпаны бер-берсенә бәйлә дип әйтерләр ди. Менә арпаны бер-берсенә бәйләп буламы? Юк. Менә бәйләтәчәкләр. Газап булачак шундый, чөнки ул күрмәгән тышын күрдем дип сөйли ди. Шуңа күрә Раббим Аллаһ инде күзләребезне, колакларыбызны, телләребезне бигрәк тә ялганнардан, кирәкмәгән нәрсәләрдән сакларга насыйп итсен. Һәм алдагы дәрестә безнең инде калды. Иң беренче кыямәт көнендә нинди гамәлдән сорау булачак, нинди гыйбадәттән сорау булачак инде, һәм кайбер шушы сорауларга, хәдисләргә нигезләнеп мисаллар, аннан соң инде гамәл дәфтәрләренә керәбез иншалла. Раббим безгә кыямәт көнендә булачак хисапларыбызны, җәзаларыбызны җиңеләйтсә иде. Раббим безгә күпме гомер, күпме тормыш, күпме вакыт, күпме яшьлек, күпме гомер биргән булса, шушы гомерләребезне хәерле, Аллаһ разый булган, Аллаһның рәхмәтенә, җәннәтенә якынайта торган гамәлләргә сарыф итәргә Раббим насыйп итсә иде, һәм бушка, кирәкмәгәнгә, кәеф сафа кырып кына тормышларыбызны зыяга үткәреп, аннан соң дөньябызны да җимереп, кыямәттә дә Аллаһның ачуына һәм газабына ирешүдән Раббим сакласа иде. Исән-имин булыгыз. Субханакаллаһумма бихамдик, шаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Аллаһның рәхмәтендә булыгыз. Саламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.